Менә хәзер татар театрларында элекке классик пьесалар, әсәрләр куя башладылар. Менә Әлмәннәрне күптән түгел генә куйдылар Нижнекамск театрында. Менә хәзер Туймазыда куеп яталар. Менә син хәзер безнең совет классиканың әсәре буенча инсценировка язып куясың. Синең фикерең буенча ничә менә шундый тенденция булды? Иске әйберләр бүгенге кайта сәхнәгә. Менимчә, ничектер бу тенденция түгел, ул гомумән татар театрының традициясе дип әйтим, ул татар театры, репертуар театрының формуласы. Без бер яктан ничек дип әйтим, татар театрының, репертуар театрының уникальлеге, ниндидер айрымлыгы шунда, миңа калса, безнең гомер-гомергә традицияларда булган, классик әсәрләрдә булган. Һәм заман әсәрдә бөтен менә 100 еллык тарихын алсаң, 100дән әзрәк күбрәк инде, 110 ел. Шул еллар дәврендә безнең бер кайчанда татар театрында бер якка авышу булмаган. Ул һәр вакыт ниндидер бер шундый баланста барган. Минемчә, әгәр дә репертуарны күзләп чыксаң, ул совет заманында да билгеле татар театрының шишмә башына якынайган сайын анда классик әсәрләр әзрәк билгеле, ләкин анда дөнья классикасы куелган. Ништер менә шуны югалтмыйча, рус театры бит бар театрлар, алар гомумән классикада гына яшәүче театрлар бар. Яки киресенчә бүгенге драматургиясендә гына яшәүчеләр бар. Татар театры ул алай яши алмый, чөнки менә ничектер аның безнең халкыбыз шулай, безгә менә яңалык та кирәк. Шул вакытта без әзрәк кенә дә консерваторда, без традициялардан да, үзебезнең әдәп тәртиптән дә, ничектер үзебезнең тамырлардан да ерак китмәскә тырышабыз кебек. Һәм менә мин Галия Бану спектаклен куйганнан соң һөнәр фестивалендә бер катнашкан идем шул спектакль белән, һәм анда Мәскәү, Петербург критиклары, мин инде мәйтәм, буларга безнең классика нәрсә инде, һәр чыккач сүгерләр инде булар дип, бөтенесе дәврәү кубып мине мактарга тотындылар. Мин әйтәм, булар миннән көләләр ахрысы башта. Бу теге формаль обстановкада түгел, гади инде спектакльләр үткән, бөтен халык киткән, аралашу вакытында. Һәм миңа шунда алар әйттеләр, рәхмәт сезгә, сезнең татар театрында менә чын милли рух сакланган дип, безнең рус театрында бүгенгендә әгәр дә классик әсәрләрне куя башласалар, Островскийны анда яки тагын башка бер әсәрне, анда барыр ул стилизация кебек килеп чыга ди. Сезнең спектакльләрдә ул шул Зәңгәшерләр, Галия Банулар, ул традиция өзелмәгән. Шуңа күрә ул стилизация түгел, ничектер ул менә без чын барлык кебек. Менә һәрбер татар артистын чыгарып бастыр Зәңгәшелгә, ул анда әйбәт кенә уйнаячак, чөнки ул безнең татар артистының канында. Менә миңа калса, бу тенденция түгел, киресенчә, хәтта, традиция дип әйтергә кирәк. Тапшырылган хатлар ул язылган 30 елда бит бугай, 20 гасырның. И ул безнең совет вакытында только туганы яңа фикер, яңа хыяллар белән кеше яши башлады. Куябыз коммунистик җәннәте дип хәзер алга барып бөтен дөнья үзебез дә бәхетле булабыз дип. Бүгенге көн каршы дип тә булмый, но бик икенче. Син бүгенге көндә яшәп, нинди фикерләргә таянып, тапшырылган хатларны сайлап алдың бүгенге көндә куер өчен? Һәрбер әсәрне сайлаганда аның ничектер сәнгати яклары да бар, техник яклары да бар дип әйтергә кирәк. Беренчедән, аны билгеле ул труппадан чыгып әсәрне сайлыйсың, театрдан чыгып әсәрне сайлыйсың, һәм инде вакытыңнан, гомумән сиңа тәкъдим ителгән шартлардан чыгып сайлыйсың. Бу техник яклары. Икенче яктан билгеле, менә тапшырылган хатлар ул минем бүгенге көндә генә, менә 2 ай эчендә генә туган әйбер түгел, мин ул әсәрне бер 5 еллап мөгаен уйлап йөримдер, ништер. 5 ел буена шуны гына уйлап йөрим дип әйтеп булмый. Башта менә
килеп керә ул да, нәрсә чыгып китә, нәрсәдер әзрәк уйлайсың да шул. Аның операсы да бар, мен аның опера буларак та эшләргә дигән исәбем бар, ул операны эзләтеп карадым, нишләптер таба алмадым мен. Бер театрда, икенче театрда эшләргә, һәм менә Кариф театрында насыйп булды, Аллага шөкер, аны эшләргә. Миңа ул әсәрнең ул идеясы буларак һәм сюжет буларак ул миңа ништер сайлауымның сәбәбе идеясына һәм сюжетына гашык булу түгел. Бүгенге көндә хатын-кыз хукуклары һәм ниндидер ул бөтенләй шундый феминистикрак әсәр булган, бәлки беренче татар феминистик әсәре булгандыр. Аны әдәбиятчылар әйбәтрәк беләдер инде алар. Ләкин бүгенге көндә миңа бу әсәрнең формасы кызык. Беренче чиратта формасы кызык, бу хатлар формасы, әйме? Аннан соң инде бу әзрәк ниндидер фәннирәк караш, текст буларак, менә текст, хәрефләр, сүзләр буларак, әйме? Нәрсәсе текстның гомумән Адел Кутуйның текстның түгел, гомумән текстның кимчелеге нәрсәдә без текстта интонацияны белмибез, ул ничек әйтелгәнен белмибез. Театрда нәрсә әйтүгә караганда ничек әйтү мөһимрәк кайбер вакытта. Чөнки ничек әйтү ул нәрсә әйтүнең мәгънәсен үзгәртә. Инде бер үк сүзне яратам сүзе белән мин сине күрә алмыйм дип тә әйтергә мөмкин, мин сине хөрмәт итәм дип тә әйтергә, мин сине кызганам дип тә әйтергә мөмкин. Һәм шуңа күрә текст буларак монда бигрәк тә ул монда берничә формасы, менә аның шәкеле, берничә шундый миңа кызык ни бар монда, яссылык бар. Беренчедән шул текст дип әйттем, әйме? Икенчедән бу Галиянең тексты. Димәк, бу персонаж текст яза. Без менә мин үзем көндәлек язып караганым бар, көндәлек язганда да хәтта барыбер син аны кемдер укыячак дип язасың һәм ул инде әдәби әсәр. Әдәби әсәр эчендә әдәби әсәр. Һәм нишләп мин Галиягә ышанырга тиеш? Менә мин шунысы кызык. Нишләп менә бер хатын-кыз утырганда иреннән зарланган, әйме? Менә шулай булган, мин тырыштым, син тырышмадың яки, мин бик нитеп кенә әйтәм инде, аңлашылсын өчен. Гадел Кутуй безгә Искәндәрнең фикерен бирмәгән. Без Искәндәрнең тавышын ишетмибез. Искәндәрне ничек дип әйтим? Аны мәхкәмәдә аның фикерен ишетмичә генә хөкемгә тарталар, әйме? Гомер буена хәзер ничә 100 ел дәвамында без аны Искәндәр начар дип. Шуңа күрә бәлки Галия гаепле булгандыр. Бәлки Искәндәр шулай гаепле булгандыр. Бәлки алар икесе дә гаепле булгандыр. Бәлки алар берсе дә гаепле булмагандыр. Һәм ничек дип әйтим? Заманасы шундый булган яки алар бер-берсенә туры килмәгәннәр, мәсәлән. Бүтән хатын-кыз булган булса, киресенчә, мәсәлән, традицион татар кызы гади ниндидер гаилә өчен генә яшәтергән булса, бәлки Искәндәрдән дә әйбәт ир булмас. Без аны белә алмыйбыз. Бәлки Искәндәр гомумән булмагандыр. Чөнки ул хатта бар, менә ул ништер Искәндәр ул ништер персонаж кебек, персонаж, ул әдәби каһарман кебек кенә. Аның тормышында да ул хәтта шул сәхнә каһарманы кебек кенә. Ул аның Галиянең мәхәббәте һәм бу тормышы ништер чын ират белән түгел, менә ниндидер була бит, менә кайбер тамашачылар артистка гашык булалар. Ләкин алар артистның үзенә түгел, ништер уйнаган роленә гашык булалар. Менә Галиянең дә бәлки шундый гына мәхәббәт булгандыр. Бәлки ул Искәндәрдән менә шул рольләрендәге кешене көткәндер, ул андый кеше түгелдер. Шуңа күрә монда сораулар күп һәм шул сораулар белән уйнау, шуларда казыну һәм инде ништер шул юнәлештә эшләү миңа кызык иде һәм артистларга да кызык булды дип ышанам. Менә син феминистик турында берничә сүз әйткән идең. Шуны күбрәк ачыкларак әйтә алмыйсыңмы? Элек 20нче гасырда ир белән хатын-кыз рольләре бер иде. Бүгенге көндә башка. И вот син үзең ничек сизәсең ул аерманы? И шул аерманы ничек сәхнәләштерәсең? Без ул темадан гомумән баш тарттык бит, шуңа күрә. Как-то ул безнең
төп не булып бармый. Ә біз формадан мәгънәгә чыгу юлы белән эшләп карадык без. Гомумән гади ниндидер ир белән хатынның арасындагы мөнәсәбәтләр, ләкин без аңа форма аша чыгып карыйбыз. То есть бу такой жанровый мәхәббәт тарихында. Ну, не столько мәхәббәт, а тормыш тарихы. Юк, ул нигездә барыбер ул мәхәббәт турында һәм ништер кешегә бәхетле булу өчен икенче кеше кирәк булуы турында. Менә шул юнәлештә ништер безнең темабыз. То есть менә син башта әйткән идең, безнең татар театры ислам шикелле урта юлда бара торган, такой серединный путь. И син спектакльдә дә шул урта юлдан барам дисең. Әйе. Форма буенча да, мәгънә буенча да шундый фикер белән куеласыңмы? Шундый намерение белән, ният белән. Миңа калса, мин үзем традицион театр кешесе, мин бүтәнчә була алмыйм, чөнки мин каныма сеңгән ул кичкенәдән шулай үскән, тәрбияләнгән, мин аны бернәрсә эшләтә алмыйм. Ләкин мин бернинди театр экспериментларына каршы түгел. Алар бөтенсе булырга тиеш. Театрның бөтен төрләре дә булырга тиеш. Һәм без алар белән шөгыльләнергә тиеш дип саныйбыз. Ләкин минем өчен эксперименталь театр ул традицион театрга яңа тәмләткечләр табу юлы гына. Эксперименталь театрның юлы кызык, нәтиҗәсе түгел миңа. Анда табылган тәмләткечләр, менә традицион театрда куллансаң, традицион театр инде яңа тәмнәр, яңа төсләр белән бизәлә минемчә. И автор синеңчә бер 100 елдан или 50 елдан тапшырылмаган хаттар безнең татар халыгына актуаль буламы? И булса, нишләп актуаль булар дип уйлыйсың? Әгәр дә 100 елдан безнең халкыбыз калса, миңа калса инде ул Алла теләсә дип әйтергә кирәк бу урында. Ул актуаль булачак, чөнки ул бит инде 100 ел вакытны белән саналган, һәм аның миңа калса яшәүнең ник ул сакланып калган, һәм ул ник бүгенге көндә дә без аны укыйбыз, яратабыз. Чөнки анда гади кешелек темалары, шул ир белән хатын, мәхәббәт темасы һәм ниндидер өмет темасы, алар мәңгелек темалар салынган әсәрнең нигезендә. Шуңа күрә ул инде ниндидер бүгенге көнгә генә язылган памфлет кебек яңгырамый. Ул мәңгелек теманың салынган нигезенә һәм ул шуңа күрә яшәячәк миңа калса. Пока безнең кешедә мәхәббәт була, тапшырылмаган хатлар булачак. Кешелек хисләре белән яшәгән заманда, әгәр дә без роботларга әйләнмәсәк бер заман, ул әсәр гомумән бөтен әдәбият дип саныйм.